9, 10. Безнең урыннар. Сез кая утырырга телисез? Тәрәзә янынамы, кырыйгамы? Миңа барыбер. Ярый, сез тәрәзә янына утырыгыз. Өченче юлдашыбыз килгәч, бәлки кырыйга күчәргә сорарбыз. Ярый. Уфага ничәдә төшәбез? Сәгать 9-ларда Уфа вакыты белән. Аэропортта такси алабызмы? Шулай итәрбез. Уфа Казан юлларының ай җаны. Мин сезгә комача алыйммы? Юк. Уфага беренче тапкыр баруыгызмы? Юк, беренче тапкыр түгел. Ләкин Уфага самолет белән очканым юк иде. Элек автобус белән бара идем. Ә сез кунаккамы? Эш буенчамы? Эш буенча. Мин Азат. Кәрим. Әминә ханым. Әминә ханым. Кәрим әфәнде. Туктагыз. Сез Әминә эшли торган оешманың җитәкчеләре түгелме соң? Кайсы Әминә? Минем танышым Әминә. Ул сездә тәрҗемәче булып эшли. Күптән түгел генә бер адашымны эшкә алдым шул. Кәрим, хәтерлисезме? Сезгә дә әйткән идем әле, бик белемле, тырыш кыз. Менә сиңамы? Дөнья түгәрәк. Хөрмәтле пассажирлар, Татарстан авиакомпаниясе сезне барыгызны да Казан-Уфа рейсында сәламли. Сәфәрләрегезнең матур һәм нәтиҗәле булуын телибез. Хәерле юл сезгә.